Исәнмесез, җыр-моң сөюче дусларыбыз. Эфирда шын күңелдән музыкаль котлаулар программасы. Бүгенге беренче җылы эштәлекле котлау хатыбыз Базатамак авылына юл ала. Кемгә абый, кемгә зур әтәй, кемгә юлдаш һәм туган, ямьле җәйне ямьләр өчен бу дөньяга син туган. Җәйләр генә бүләк итәдер ул бу дөньяга синдәй затларны. Рәхмәтләргә кушып кабул итче йөрәктәге барлык назларны. Дип котлыйсыбыз килә. Бүген сезнең чын күңелдән котлаулар программасы аша Базатамак авылында туып үсеп, хәзерге вакытта да туган авылында игелекле гомер кичерүче, кадерле, хөрмәтле абыебыз, зур әтәебез Галинур Галимҗан улы Тазетдиновны 70 яшьлек күркәм юбилее белән. Безнең абыебыз Әнисе һәм Галимҗан Тазетдиновларның 5 балалы, ишле, үрнәкле гаиләсендә көтеп алган беренче мәхәббәт җимешләре. Абыебыз бәләкәйдән үк безнең өчен, кеше туганнары өчен зур терәк, таяныч, киңәшче һәм ярдәмче булды. Базатамак урта мәктәбен тәмамлагач, югары яркәйдә тракторист һөнәрен үзләштереп, хезмәт юлын туган авылы хуҗалыгында 22-нче партсъезд исемендәге кооперативта тракторист булып башлады. Озак еллар намуслы фидакарь хезмәтен салды. Тарыш хезмәте җитәкчелек тарафыннан почет грамоталар белән билгеләнде. Соңгы елларда туганыбыз урман хуҗалыгында урманчы булып эшләп, хаклы ялга чыкты. Бар гомерен изге һөнәрләргә багышлаган кеше ул. Бәхетен дә читтән эзләмәде. Туган авылының иң салу, иң уңган кызы Мәсхүдә җиңгәшәбез белән кавышып, гаилә кырдылар. Үзләре кебек акыллы, эш сөючән 3 балага гомер биреп, һәрберсен яхшы итеп тәрбияләп үстереп, олы юлга чыгардылар. Бүген өчесе дә гаиләле, үзләре балалар үстерәләр, уңышлы эшләп йөриләр. Олы уллары Алмаз, тормыш иптәше Гөлнара белән Андреевка авылында 3 бала тәрбиялиләр. Икенче уллары Рифат, тормыш юлдашы Илсөяр белән Дүртиледә бик матур итеп яшиләр. 2 бала үстерәләр. Төпчекләре кызлары Гөлчәчәк Нефтекама шәһәрендә, тормыш иптәше Марсель белән 2 бала тәрбиялиләр. Инде киләчәктә дә балаларыгыздан бары тик игелекләр генә күреп, рәхмәтләрен генә ишетеп, кадер-хөрмәттә яшәргә насыйп булсын үзегезгә. Бүгенге матур юбилей бәйрәмендә кадерле абыебызга карата нинди генә теләкләр әйтсәк тә аз булыр кебек. Ул безнең өчен иң яраткан, иң хөрмәтле, кадерле кешебез. Һәр чак безне, кеше туганнарын кайгыртып, фәһемле киңәшләрен биреп, безнең өчен хәфәләнеп, безнең авырлыкларны үз итеп, янып, көйеп яшәде. Һәм әле шул рәвештә безнең өчен өзелеп тора. Һәр вакыт пөхтәлек сирпеп торган нурлы йортларының ишекләре безнең өчен һәр чак ачык. Йөзләре һәр вакыт якты туганнарыбызның. Кадерле абыебыз, зур әтәебез, без сине бик нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Син җир йөзендәге иң зур бәхеткә, иң зур шатлык сөйнешләргә бик тә лаек. Син инде безнең өчен хәзер әткәй урынына калган изге кеше. Рәхмәт сиңа, кадерлебез, шул кадәр изге күңелле булып, безгә карата һәр чак мәрхәмәтле булып, ярдәмләшеп, безне кайгыртып, безнең өчен борчылып, ярдәм кирәк чагында ярдәмеңнән ташламаганың өчен. Рәхмәт Ходай Тәгаләгә безгә шундый улы йөрәкле, кешелекле, туган җанлы абый бүләк иткәне өчен. Барысы өчен дә зур рәхмәт сиңа. Изгелекләрең үзеңә Ходай Тәгаләнең мең рәхмәтләре булып кайтсын.
Инде киләчәктә бәхетебез озын гомерле булып, безне тагын да бүгенгедәй шатлыклы вакыйгалар уртасында гына очраштырып торсын иде. Тагын да зуррак юбилейларыңны шулай бергә булып, бердәм булып, күтәренке кәефләр белән, туган тумачалар, якыннар белән имин көннәрдә каршы алырга язсын. Алга табада җиңгәчәбез белән шатлыкта, куанычта, балаларыгызның бәхетләренә сөенеп, тигезлектә, тынычлыкта озын гомер кичерергә насыйп итсен. 70 яшьлек юбилеең котлы булсын. Гади, сабыр, олы җанлы да син. Кылганнарың бары изгелек. Кайгыларсыз үтсен һәр бер көнең. Бәхетләрең булсын гомерлек. Туган көннәр елда кабатлана, ләкин кабатланмый үткәне. Бәхет, шатлык һәм тазалык белән килеп торсын иде көткәне. Гомер буе ясын иде безгә, абыебыз диеп сиңа дәшәргә. Кайгы хәсрәт күрмә, бәхет, шатлык белән бергә озак яшәргә. Иң изге ак һәм пак теләкләр белән сеңелләре һәм кияүләре, югары яркәйдән Зиннира Азат, Дүртиледән Зинфира Венер, Айнур, Куян авылыннан Венера Анфак, Нефтекама шәһәреннән Альмир, Уфадан Руслан. Хөрмәтле юбилярыбыз Галинур Галимҗан улы, без дә сезне 70 яшьлек юбилеегыз белән тәбриклибез. Сезгә ныклы тазалык, алдагы көннәрдә дә якыннарыгыз, туганнарыгыз белән аралашып, ярдәмләшеп, шөкердәшеп, бәхетле озын гомер кичерүегезне теләп, җыр бүләгебезне тапшырабыз. Рәхим итеп тыңлагыз. Хәл булмасын, туган ара бозылмасын, әтти сүзе йөрәктә. Бу сүзләрнең көчен каплап, яшик туганлыкны саклап, антлар бирешмәсәк тә. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар, дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абыенле булып. Кирәктә ярдәмләшерлек, кирәктә киңәшерлек, булсын уртак уйларыбыз, таңнар оттырганга кадәр утырып сөйләшерлек. Бик кадерле әниебез, алтын чәчле сеңелебез, гөлләре өебезнең, гомерләре озын булсын, әтти әниле абыйлы, бәхетле гаиләбезнең. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар, ышанычлы абыем бар, дип яшим яннарымда. Гел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап үстек, җырлап яшик абыенле булып. Тормыш урамнарында, кышның бураннарында, оянырлы абыем бар,
ышанычлы абыйым бар дип яшим яннарында. Ел бергә бердәм булып, матур балачак узып, эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып. Эшләп үстек, гөрләп үстек, җырлап яшик абыйынлы булып.